Xayrli irde исәнмесез? Biz Qabat rəsm dərsində bizning bugun Şiratdagi zoom dərs Әлфия апа Юсупова sizning qarşınızda. Ул Салават Күпер журналының баш рәссамы, ә минем исемем Зилия апа булачак. Һәм без бүген Шираттагы рәсемебезне башлыйбыз. Һәм ул белгәнемчә бик матур булачак. Хәзер мин сезгә аны күрсәтәм. Менә шундый тиенкәй карагыз. Монда инде матур кар ява, тиенкәй шикләвек тоткан. Күрәсезме? Матур шикләвек тоткан һәм зур матур күзләре белән безгә карап тора. Һәм менә монда кар да ява әле. Хәзер менә шул матур рәсемне без бергәләп сезнең белән ясаячакбыз. Димәк, Әлфия апа, һәр вакыттагыча сорыйм әле синнән. Безгә бүген дәрес өчен нәрсәләр кирәк булачак? Безгә кирәк булачак, менә шундый гади карандаш, гуаш буяулары, берничә төс, тиенкәй өчен кызгылт сары, кызыл, аннары кар ясау өчен ак төсләр, агач ясар өчен грән төсләр, менә шундый төсләр кирәк була. Кирәк була су һәм пумалалар. Әйе, аңлашылды. Һәм һәр вакыттагыча әлбәттә инде Салават Күпере журналы кирәк булачак. Һәрберегезгә шулай бит. Чөнки менә безнең соңгы ноябрь санында нәкъ кыргый хайваннар турында менә шундый матур аю тәпте. Һәм ул аның үзенең яңа дуслар таба. Күрәсезме, дуслар? Монда бар безнең тиенкәй дә. Без аны бүген ясыйбыз, әйме? Куян кайда? Бүре дә һәм башка төрле хайваннар. Бүген тагын без рәсемебезне шундый. Бу бит мамык. Әйе, мин больниста күргәнем бар бу гади мамык. Без әзер, Әлфия апа, иң элек нәрсә эшлисең син? Без башлыйбыз ясарга агачны. Тиенкәйне ясар өчен без берничә гади фигуралар ясыйбыз. Шулай итеп, тиенкәйнең башы дип уйлыйбыз инде без моны. Дөресме? Башы астында безнең гәүдәсе. Телисеңме, мин сиңа тиенкәй турында шигырь укыйм. Үзе шундый кечкенә, сикерә дә сикерә, оясыннан чыга да шикләвек җыеп керә, дип язган безнең язучыбыз. Чөнки без беләбез, аю ул йокларга ята. Шулай күп итеп ашый да, туклана да, ә тиенкәй ул йокламый. Аңа кыш көне суыкларда исән калыр өчен күп итеп азык җыярга кирәк. Каясын безнең тиенкәйнең койрыгы. Аның шундый зур, матур койрыгы ине. Ул менә тиенкәйнең гәүдәсеннән бер размердагы. Без сезне көтеп торабыз, ашыкмыйбыз. Әлфия апа ул бик оста рәссам. Шуңа күрә ул бик тиз ясый. Нәкъ менә Әлфия апа бу матур журналны менә күрәсезме, матур рәсемнәр ясый, кайберләрен башка рәссамнар ясый. Менә бу уенны мәсәлән Әлфия апа ясады. Күрәсезме? Менә монда бу уенда табырга кирәк. Кайсы җәнлек нәрсә белән туклана име? Һәм без инде бүген беләбез, безнең тиенкәй ярата шикләвек. Һәм өйдә сез менә бу журналны кисеп, шулай ук һәрбер җәнлеккә яраткан тәмле әйберен бирә аласыз. Мин беләм, хәзер син нәрсә ясыйсың? Әйе, мин тиенкәйгә шундый матур гына колаклар ясарга. Дуслар, сәйдүк булдымы, дустым? Ясап бетердеңме колакларын? Дәвам итик ату. Нәрсә җитми безнең монда? Карагыз әле. Әйе, безнең җитми? Күзе. Нәкъ шулай. Әйе. Ой, бусы нәрсә? Кечкенә генә тамчы. Бурын ясадым. Бурын. Әйдә без аны ашатабыз. Ашатыйк әйдә. Ясыбыз менә шундый кечкенә генә шикләвек. Зурагын яса, зурак. Тамагы туйсын. Ярый, зурак яса. Ике кулына Әлфия апа тоттырды, менә шундый шикләвек. Дуслар, әзермесез буярга? Тиенкәй әзерме? Бу нинди төс?
Мин кызгылт сары төсне башта алам мен. Русча ул оранжевый була име, инглизчә ул була orange дигән име. Хәзер Син кулыңа Әлфия апа күрәсезме, дуслар, көрән төсне алды. Ул инде тулысынча дип әйтергә мөмкин буяды, тиңкәе безне кызгылт сары төскә, калды безнең буялмаган килеш. Күзе, борынны күрми торамы, койрыгы һәм шикләвеге. О, сәйдә, шедевр. Бик матур килеп чыга. Молодцы, балалар, сез шундый молодец. Әйдәгез дәвам итик рәсемне буяуны. Хәзер борынын буйым. Шул көрән төс белән. Бу нәрсә бу? Мин күрәм, Әлфия апа шундый юка гына, күрәсезме, юка очлы пумала алды да кызыл төскә манды. Күрәсезме? Кызыл төскә манды һәм Нәтиҗәне кырыйлары, әскенә шундый төс белән эшләсәк, ул матуррак булганда. әйе, димәк ул йөртеп чыга хәзер Әлфия апа үзенең рәсемен. Хәзер без сиңа ботак ясыйбыз тиенкәй. Әйе. Хәзер безнең нәрсә булачак? Хәзер без безнең рәсемнән фон дигән нигез Җирлек дип әйтәбез без, әйме? Рәсемнең аскылышын ясыйбыз. Әлфия апа кулына зур пумала алды. Зәңгәр су, ягъни голубой, ягъни sky blue. Күрәсезме? Sky blue. Голубой. башта алам шундый клей карандаш. Безгә кирәк булачак клей. Әйе, клей. Бу гади клей
Менә шундый җилем, без анда татарча җилем дип әйтәбез, әйме? Әйе. Менә Рәсем өстеннәнме? Ботак, әйе, менә ботак өстеннән, менә шулай итеп рәсем. Әйе, безнең рәсем гуаш бик тиз кибә әйткәнемчә. Шуңа күрә рәсемебез инде кипкән. Һәм Әлфия апа баштан рәсемдән кайбер җирләрен менә шулай җилем белән буяп алды. Ә бу нәрсә? Карагыз, кар яуган. Ничек сиңа кар? Мин тырыштым. Бик матур. О, Эльвира булган бит бу. Мамыгы да булган, тиене дә булган. Карагыз, кара. Афәрин, Ясмин. Син бит эшләп бетергәнсең инде рәсемеңне. Әйме? Юкмы әле, юкмы? Кар яумаган әле синең, әйме? Кар яуамы? Әйдә, кар яусын. Кар бөртекләре, аннан ботакларга алар җыелып ятсыннар. Әлфия апа, хәтерлисеңме? Мин әйткән идем дәрес башында. Кем тиенкәйне тырышып ясый, шуңа суперприз булачак дип. Һәм ул минем әлбәттә әзер. Мин күрдем ничек итеп безнең балаларыбыз, Салават Күпер журналы укучылары тырышып ясадылар рәсемнәрен. Хәзер инде мин сүземдә торыйм. Әйдәгез, менә ул монда, күрәсезме, YouTube'да безнең бар Салават Күпер журнал дип җыйсагыз, менә чыгачак төрле видеолар чыгачак. Монда төлке турында да бар. Тиен, куян, кирпе, бүре. Без бит бүген тиен ясадык. Шуңа күрә без бу җәнлек турында күбрәк белергә телибез. Рәхим итегез. Ә бүгенге дусларыбыз, без сезнең белән сау булашабыз. Әлфия апа, сиңа һәр вакыттагыча бик зур рәхмәт. Син ул тылсымчы, мин беләм, сер синдә шундый матур рәсем иҗат иттең бүген. Безгә балаларга да, миңа да бик ошады. Менә шундый әкияттәге матур тиенкәй. Дуслар, сезгә бик зур рәхмәт. Әйдәгез, без үзебез афәрин әйтеп кул чабабыз. Афәрин, без шундый молодец. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока.